Татар кешесе Rusça сөйләвенә карамастан, татар жанлы булып кала. Беренче видеода Разил исемле егет Я совсем Разил. безне паркурга өйрәтә. Я решил сегодня показать вам обучалку по паркуру. Фәрхәт, ә син беләсеңме нәрсәдән башларга кирәк? Юк инде, дуслар, хәзер Разил сезгә нәрсәдән башларга кирәк икәнен күрсәтәчәк. Вот, аккуратно смотрите, вот тщательно. Вот берем, это что, лампа, вот это нога, соски вот дергаем, засовываем, и вот так, вот. Запомнил ты? Я еще раз не буду повторять. А еще раз и не надо повторять, Разил. Без барысын да аңладык. А хәзер инде паркурга күчик. Вот. Менә бу паркур ичмаса. Ә хәзер Разилдән канатлы тәгъбирләр ишетергә әзер булып торыгыз. А как прыгать? Надо почувствовать себя свободной птицей. А свободной птицей. Не коргой, а птицей вот. Не коргой, а птицей. Не коргой, а птицей вот. Кем әйтмешли күп сүз бук сүз. Әйдә сикер инде. И вот потом прыгаем. Браво! Вот зачем я вот сюда штан наложил. Штан наложил? Штан наложил. Мондый биеклектән сикереп, ничек инде штан не наложит? Ох, штан наложил. Штан наложил. Ә хәзер сүз Разилнең дустына бирелә. С вами этот Зарипов Решат. Димәк, ул русча көчкә сөйләшкәндә, түзә алмыйча кинәт татарча сөйләшә башлый. В паркуре так, когда через ты не прыгаешь, ну короче, кыйынлыклар килеп чыга, кыйынлыклар килеп чыга. Необъявимые препятствия бывают. Киләсе видеода чит ил кешесен татарча сөйләттерәләр. Гафу итегез, мөмкинме мин татарча сөйләшәм дип әйтергә? Әйдәгез әле, тыңлап карыйк. Мин татарча сырашам. Юк, сез ишеттегезме? Мин татарча сырашам. Ул татарча сыра эчә? Мин татарча сырашам. Татарча сыра эчү. Ничек була микән ул? Надир! Киттек! Сыра эчәбез! Татарча сыра эчәбез! Дуслар, ә сез беренче май бәйрәмен яратасызмы? Киләсе видеода Денис исемле җегет үзенең авылдашларыннан беренче майга багышланган интервью ала. Беренче май бәйрәме ул бакчадагы эшләрне эшләп бетереп, шашлык иркенеп, ял итеп, ашап ичеп ишә торган көн. Ишә торган көн. Алай димәгез. Ничек инде ишә торган көн булсын бу? Ишә торган көн. Рәсәйдә ишә торган көн бер генә, 31 декабрь. 1 гыйнварда. Ага. 2 гыйнварда дип уйлыйм. 3 гыйнварда, 4 гыйнварда, 5, 6, 15, 26. Минем өчен һәр көн ишә торган. Шашлык. Афәрин сәхифәсе. Бүген безнең кунакта Төркиянең премьер-министры. Ул татарча шигырь укый. Карык. İyi tukan tıl, iyi matur tıl. Etkem enkemlen tele. Dünyada nerse daldım, sin tukan tıl argın. Дустым, рәхмәт сиңа караганың өчен. Киләсе чыгарылыш 19 декабрьдә чыгачак. Безнең сайтыбыз ачылып бара, әкренләп. Кирип карыйсың килсә, син менә шушы сылтамага farhat.ru көтәбез сине. Менә шул. Хәзер инде паркурга күчик. Что ты делаешь? Я твой мама! Успокойся.